2024 ел Татарстан Республикасында фәнни-технологик үсеш елы. Мақсаты Россия Федерациясында фән һәм технологияләрне үстерү, республиканың социаль-иктисади үсешенең мөһим бурычларын хәл итүдә аларның ролен көчәйтү. Татарлар программасы һәр атна сайын сезне төрле фән, аларны өйрәнүдәге яңа технологияләр һәм бу эшне алып баручы кешеләр белән таныштырып бара. Бүген сезне яшь галим, икътисад фәннәре кандидаты Асылъяр Гобәйдуллина белән таныштырырбыз. Асылъяр Гобәйдуллина белән Идел буе дәүләт физик тәрбия, спорт һәм туризм университетында очраштык. Ул икътисад һәм идарә кафедрасы доценты. Маркетинг укыта, аңарчы кооператив институтта белем биргән. Асылъяр Гобәйдуллина квалификация үстерү курсларында да укыта. Электрон сәүдә мәйданчыкларында вебинарлар алып бара. Икътисади чараларда спикер итеп чакыралар. Бер юлы 2000 кешедә укытканы бар. Нигездә укучылары бизнесменнар. Эшмәкәрләрне, җитәкчеләрне укыткан вакытта ул һаманда тонуста булырга туры килә, чөнки эшмәкәрләр, алар туры кешеләр, алар тиз кешеләр, алар авыр сорауларны да бик каты еш бирәләр. Шуңа күрә һаман үзгәрешләр турында белеп торырга, һаманда менә включенный булырга. Соңгы вакытта әле яңа импортозамещение, национальный режим турында үзгәрешләр булды. Менә көтеп торам, эшмәкәрләр бездән яңадан шул күп төрле сораулар бирерләрдер дип. Асылъяр Илдус кызы Гобәйдуллина Татарстан Республикасы Кайбыш районы Шути авылында туган. Казан финанс-икътисад институтында дәүләт һәм муниципаль финанслар белгечлеген тәмамлый. Вавилов исемендәге Сарытау дәүләт аграр университетында белем ала. Татарстан фәннәр академиясенең перспектив икътисади тикшеренүләр үзәгендә укый. Икътисад фәннәре кандидаты. Беренче курстан бирле мин фән белән кызыксынып йөри башладым. Беренче семестр үтеп китте, икенче семестр башланды, һәм безгә укытучылар сөйли башладылар. Конференция була, студентлар конференциясе, килегез, чыгыш ясагыз, языгыз. Мин инде берничә конференцияда катнашам, философиядан да катнашам, икътисадтан да, макроэкономиклардан урыннар да алдым әле. Шуннан бәлки булып киткәндер инде минем фәнгә кереп китүем. Асылъяр Гобәйдуллина 2016 елда иң яхшы яшь укытучы бөтен Россия конкурсында лауреат була. Шунда ук ораторлык сәнгате номинациясендә җиңүче. 2019 елда Татарстан Республикасының иң яхшы яшь галиме конкурсы призеры. 50дән артык фәнни мәкаләләр һәм 4 монография авторы. Соңгы проектлары офсет контрактлар белән бәйле. Бу икътисад өчен яңа күренеш. 2022 елда дәүләт закупкалары белән бәйле булган 44нче федераль канунга үзгәрешләр кергәннән соң барлыкка килә. Аңа кадәр бит әле 44нче законда бүтән промышленный нормативларның күренешләре бар иде. Ул специальный инвестиционный контрактлар иде. Анда суммасы зур иде. 1 миллиард. Аңлашыла, һәрбер организация монда керәлми. Шуңа күрә 22 елда безнең дәүләт эшлекләре законын үзгәртеп, офсетный контрактлар барлыкка китерделәр. Һәм анда кереш бусагасы түбәнрәк 100 миллионнан. Офсет контрактлар белән кызыксынуы 21 яшендә башлана. Ул дәвердә Асылъяр Гобәйдуллина антимонополия хезмәтендә контролер булып эшли. Заказ бирүчеләр, товар белән тәэмин итүчеләр белән күп аралаша. Аннан турыдан-туры зур заказ бирүче белән эшли. Мәсьәләгә төрле яктан да, дәүләт ягыннан да, заказ бирүче һәм тәэмин итүче ягыннан да карап, фәнни хезмәтләрен яза. Заказчикка үзенә дә җайлырак булсын өчен, һәм поставщикка да бизнес кыен бармасын өчен, минем фикеремчә маркетинг инструментларга игътибар бирергә кирәк. Заказчиклар үзләренең территориясендә яңа производство, яңа технологиялар импортозамещать итү турында уйлаганда, менә бу хыялларны гына түгел, ничек карарга как бизнесмен яшәячәк. Шуңа күрә маркетинг инструментлар, шуңа күрә ничек итеп аның еще организациясе безнең заказдан соң яшәп калачак.
Офсет контрактлары булганда бизнесмен уникаль әйбер уйлап чыгара. Бу бер яктан чит ил җитештерүчеләреннән бәйлелекне дә киметә. Тик эшне башлаганда маркетинг тикшерүләр эшләргә кирәк ди Асыл Яргы Байдуллина. Соңгы мәкаләләрендә ул аны ничек санарга икәнлеген яза. Былтыр мин монография чыгарган идем. Анда кая булырга могут авырлыклар офсетный контрактлар белән эшләгәндә, нигә вообще офсетный контрактлар китерәләр файда экономикага, ничек итеп алар белән дөрес эшләргә, шулай ук нинди моментларны заказчикларга күз алдында тотырга кирәк. Моңа кадәр бу темага берничә мәкалә язылган булган. Тик шулай тулы итеп монография язу беренче тапкыр һәм революцион ачыш. Һәм ул җирле үзидарә органнарына, муниципалитетларга, төбәк идарә итү органнарына файдалы. Бу минем китабымның электронный варианты. Менә бу схемаларда без офсетный контрактларның плюсларын, минусларын яздык. Ул бит инде яңа инструмент. Шуңа күрә плюсларын әйтеп киткәнемчә, ул территорияда конкуренцияны үстерү. Дәүләтнең, регионның үз кулы белән үстереп җибәрә алуы. Дәүләт бирә инвестиция, бизнес ул инвестицияга ача. Нинди авырлыклар? Авырлыклар закупка саграк бара. Беренче потребность менә бу офсетный контрактның ул вот илдә, регионда, районда локализовать итү яңа технология. Яңа технология безгә бирәчәк. Яңа эш урыннары, яңа белемнәр, яңа патентлар, алар барысы да үсеп китәчәк. Шуңа күрә вот беренче хыял ул шуның турында. Минем диссертациядә без язган идек, нинди икътисади өлкәләр яхшы үсергә мөмкин. То есть опережающий рост белән карап. Кая Татарстанда бар скрытый вот механизм, скрытый возможность. Бездә резиновый пластмассовые изделия, химическое производство. Беренче карашка целлюлозно-бумажное производство мин уйламаганда идем, скрытый потенциал бар дип. Анарда оказывается бар. Обработка древесины, бездә инде урманнар күп булмаса да, вот мебель, обработка древесины, аның тоже, оказывается, потенциалы бар. Кызыксынучылар бар. Мәскәү, Санкт-Петербург, Пермь, Түбән Новгородта офсет контрактлар белән эшли башлаганнар инде. Фәнни ачышларны ясау бер эш, аны язу икенче эш. Аны яклау өченче эш. Менә шул диссертациялар яклау статьялар язабыз бит инде без галимнәр. Там бер авыр эшләрнең берсе, ул үзеңнең язган, ачкан әйберләреңне җәмгыятькә сөйли белү. Асыл Яргы Байдуллина бер иҗтимагый оешмада контент лаборатория җитәкчесе дә булып эшли. Галимнәрнең эшен күрсәтергә кирәк дигән фикердә ул. Аның оешмасында гына да төрле университетлардан 90 яшь галим бар. Һәрбер яңа үзгәреш җәмгыятьтә, икътисадта һаман ниндидер проблеманы барлыкка китерә, һәм аны решать итү турында уйлыйсы килә башлый. Димәк, Асыл Яргы Байдуллинадан әле ачышлар көтеп калабыз. Моңа аның теләге дә, нияте дә бар. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.